Hayırlı kiş, mul tırmışta yaşayız kibit kiştelері şığırım tuğlu, marketik üsüşte, rizikni nindigine tortmağa salmılar da nindigine kağızga türmüler. Ama onday tırmışның da üz problemaları var. Mesela şüpni koya kuyarga bilmeyiz. Ayrım şiyarga da üretip bitirdiler kibik, ama ul da yerden bitmedi. Ortağın kullanım turunda da söyleşe başladılar. İrke kullanışlarını eybir ezrek alığa üretip bulur mu? Hem bu men şüp probleması turunda bugün söyleşirge jıyıldı kadirli konaklar, ekspertler bilen isenler mi siz tüymeler turunda unutmayık kızıl karşı düşseniz, eğer de üstü beyteseniz olsa yeşil tüyme, eydeniz fikirleşip alık. Hemen Kazan 5 yıl içinde şüpne ayrım jiyu problemasına indi ikinci kod eğlenip kayta. Başta bir eksperiment buldu. Onlara şüp reforması şüpne ayrım jiyu bugün ni halde hem halık yuş kaldıklar, anda plastik, kağız, pıyalanı ayrım jiyurga ürendi mi? Sizden başlayın. Biz indi 19. yıldan başladık. Plastik жүйе бойынша 90, қазіргі уақытта 90 площадкалар біздің районда орналастырылған. Алар 19 жылда біз сары түслі сеткалар орналастырдық. Елға 90-нан 95 тонна қадар пластик жиып, аларны сортировать етіп, ішкертіп, заводларға, переработкаларға тапшырадық. Бұл аның мөхиме ақша эшләү түгел, кешене тәрбияләргә пластик бутылкаларын сдавай итәргә, сөттән, судан, төрле бытовой химиядан. Ни өчен эшләнә, ни өчен аерым җыярга кирәк аны? Шуның әһәмиятен төшеник әле. Беренчедән пластик бик озак таркала. Икенчедән ул шүпне эшкәртеп була. Аннары кулланып була. Пластик шешәләр ул инде теге объемлы күләмдә, контейнер тиз тула. Шуңа күрә шундый цель белән чыктык, аны башкара башладык, кешеләр ияләште. Бер заман пластик сеткалар югала башлаганда районда, аннары аны бәйләп куя башладыгызмы, ясак белән? Региональ операторлары уже 19 елда килеп ул вопросларына үз сеткаларын урнаштырып кире кайттык. Хәзерге вакытта атнага ничә тапкыр алып китәләр аны пластик? Атнага аларның норма накоплениясе бар, тик сравнение мондый шүп белән ул әзрәк узаграк тула. Ни өчен сорыйм, чөнки алар һәр вакыт тулы тора. Һәр вакыт тулы тора. Димәк, кеше куллана, димәк, кеше тутыра. Гына килә, анда тулы. Аларның периодичествосы бар инде. Җәй көне бик эссе вакытларда тизрәк дә тула. Без инде үзебезгә шундый статистика ясадык. Бәйрәмнәрдән соң тизрәк тула. Шуңа күрә аның графигы бар. ПЖКХ хәзерге вакытта график буенча тимер пластик контейнерлардан пластик мондый эшләрендә алып китә. Шуңа күрә бардыр үз шундый проблемалар, но хәзерге вакытта решаемы. Хәл менә барда идеаль, Әз генә бүлеп китәр идем. Ринат монда дөресен әйтеп бетермәде. Дөресен әйткәндә алар беренче башлап җыярга тотындылар. Әмма дә ләкин инде алар 1 елдан артык ул мәсьәлә белән җитәкче компания эшләми туктады. Чөнки мәсьәлә нәрсәдә, аларны шималны кабул итү урыннары бүгенгесе юк дип әйтергә була. Һәм аларның бәяләре төште. Ул аларга файдалы түгел. Үз күзләрем белән күргәнем бар, менә бар да идеаль. Әгәр дә менә үз күзләрем белән кеше тутыра, кеше айыра, өйдә айыра. Үз күзләрем белән күргән хәл, башта килде дә янында булган барлык тел отходларны бушатты, шулык арбага дип әйттек, шулык кулы белән, шулык тимер кулы белән алды да шунда ук бушатып куйды. Кешенең дә хезмәте әрәм булып чыга. Мин дә күрдем. Монысы да бар, бу ягы да бар дисәгез. Фатабый. Мин дә мондый очракларга шаһид булганым бар. Әле минем күптән түгел менә җәй көне ТСН рәисе белән очрашкан булды. Менә ниндидер шуп реформаларында чатаклыклардан зарланды ул. Ниндидер элек бик чиста эшләгән компанияне чыгарып җибәреп, яңасы килгән, һәм менә шуларның инде контейнерлары да җитми, һәм безнең аерым җыйган
шүпләребезне бергә бер машинага салып алып китә башладылар. Хәзер күп вакытта ничектер әйтә алмыйм, моңа инде бер 4 ай шамасы үтте. Менә кешенең күңеле китә бит. 4 ел элек килеп керде регионал оператор, менә шуннан башлап китергә кирәк инде. Ул ниндидер компанияга монополия оештырдык та без. Һәм алар менә шушы кешенең бөтен булган эшен менә җитәкче компаниялар алар җыеп килделәр алар регионал оператор булган чыга кадәр. Һәм алар килгәчтен бөтен чүпне бергә җыя башладылар. Раил, чүпне аерым җыю эксперименты менә Фәрит абый әйтмешле регионал операторлар аркасында килеп чыкмадымы? Синеңчә? Ondan gına da түгел. Монда бит инде şu проблемасы, экология проблемасы, ул бит мәсәлән бер регионга гына кагылмый, хәтта илгә генә дә кагылмый. Бу бит инде бөтен дөнья проблемасы. Шуңа күрә монда комплекс мералар кирәк. Монда әлбәттә инде балалар белән эшләү, олы кешеләр белән эшләү, мәктәп системасы белән эшләү, шулай ук әйтеп кителгән предприятиелар белән эшләү кирәк. Мин бер генә мисал китерәсем килә, менә кеше 20 ел, 30 ел уң кулы белән яза бит инде, өйрәнә име кичкенәдән, һәм аңа әйтәләр. Әйдә син менә акча бирәбез, төрле программалар ясыйбыз, сул кулың белән яза әле дип әйтәләр. Ул кеше берничек тә 30 ел уң кулы белән язган килеш, сул кулы белән өйрәнә алмаячак тиз. Монда да менә шул өйрәнмәй. Алай булса да, безнең менталитет дигән әйбер бар, характер дигән әйбер бар, шуңа күрә өйрәнә алмый. Менә монда мусор мәсьәләсе дә бала таба башладылар бит. Юк, ансы да зур проблема. Ансы аерым программада карарбыз, минем әйтәсем килә. Менә монда 5 ел узып китте, бу экология сорауларына килгәндә миллион еллар дөнья яшәгән, и без 5 елда гына нәрсәдер үзгәртәсебез килә дигән әйбер дөрес түгел. Шуңа күрә менә мин әйтеп киттем, комплекс мералар дип. Монда әлбәттә иң беренче чиратта менә без әйтәләр бит, яңа поколение үстерергә тиеш дип. Менә без кичкенәдән яңа поколение, яңа балалар, үзебезнең балаларыбыз аша яңа балаларны шушы тәрбия нәтиҗәсендә өйрәтеп шуңа үстерәбез икән, без моңа килеп җитәбез. Аннары әлбәттә инде хөкүмәт ягыннан нинди программа кирәк? Менә моны әйтә башладылар. Шүпне җыярга була, кешене дә өйрәтергә була. Ә менә зур предприятие, раздельный сбор мусора дигән предприятиелар төзеп булмый. Чөнки килгән мусорны бер җиргә төяләр дә, шунда бер җиргә барып. Канун белән моны беренче килеп буламы? Канун кертеп, шүп җыючылар, менә бу предприятиеләр, ширкәтләр үзләре үк, яисә әле канундан үзегез әйтмешли нигез булырлык кабул итү 5 ел элек как раз канун кертелде. Хәзерге вакытта инде менә шул канунны үзгәртергә тырышалар. Ничек, нинди юнәлештә? Иң беренчесе пропаганда дигән сүз керә шул канун эшенә. Монда инде балаларны өйрәтү, кешеләрне өйрәтү, аларга җиткезү кайда урыннары бар. Икенчесе, менә бу мусор савытларына менә сез әйтә башладыгыз, бик дөрес проблема итеп. Мусор савытлары гел тулы тора. Менә канунга яңа үзгәрешләр кертелә, шушы савытларга датчиклар кую. Датчиклар куячаклар, менә шушы пластмасс күпме тула, ул датчик хәбәр бирәчәк, и машина шул ук вакытта 1-2 сәгать эчендә килеп алып китәчәк. Менә түләүләргә дә тагын бер үзгәртүләр өстәләчәк. Юк, бу үзгәртүләр кайбер урыннарда бар. Жаңа кертелде. Комплекс формада бөтен җирдә булырга тиеш дигән, менә шунда үзгәртү булырга тиеш. Сезнең белән монда бер нәрсәгә килешмим, сез әйтәсез, 2 сәгать эчендә килеп алып китергә тиеш дисез. Бүгенгесе көнне тулган контейнерларны 2 көн алып китмәгән чиракта сез 2 сәгатьтә килеп алып китә дип әйткән сүз, мин анага берничә ашыгыч ярдәм Юк. Ни өчен килеп алып китмиләр? Чөнки тулганын белмиләр. Хәбәр итүче кеше юк. Менә шундый тулган датчиклар куйсалар, ул автомат рәвештә предприятие компаниясына җибәрә, тулды дип, и аннары менә шул маршрут буенча алып китәчәкләр. Менә шундый үзгәртүләр булачак. Менә Илфат абый, датчикларга акча ярам иткәнче, аның графигын билгеләп, шушы машина, шушы рәттән, менә ни атнага көн билгеләп, шушылай график буенча территория буйлап үтсә, яхшырак булмасмы ул? Ул билгеләнгән андый графиклар бар, ләкин без хәзер идеаль картина сүрәтләргә тырышабыз һәм дәвам итик. Менә идеаль картина булыр өчен тагын нәрсә җитми. Менә Раил үз тәкъдимен әйтеп китте, датчиклар. Менә Фәрит абый, Илфат абый әйтә, машина гел йөреп торырга тиеш ди. Гизәр абый. Мин дә әйтеп китим дигәнем. Менә карагыз әле балалар. Балалар дип әйтәм инде, чөнки мин олы кеше буларак, безнең инде шундый бер үрнәк бар иде электән. Мәсәлән, сез беләсез, күп кенә җирләрдә шишәләрне җыялар иде. Җыялар иде, сөт шишәләрен икенче тапкыр кулланалар иде. Без аларны җуып нитеп китерә идек, менә балача булачак. Яла шишәләр турында сүз бар. Анарга без акча түләләр иде. Менә акча турында сүз чыгарабыз. Монда шишәне генә җимилар, читекне, сиякне, бөтен нәрсәне, кәгазне. Бөтенесе бар иде. Макулатураны җыялар, анарга бирәләр инде без балачак. Бу яхшы практикамы соң шундый. Әйбәт практик, бик әйбәт практик ул. Мотивация. Ләкин мотивация бетүгә кешедә ул бит гадәт
Бетмәде, сразу бетмәде ул. Сез аны гафу итегез, сразу бетмәде. Әле кешеләр әле мин авылда торганга күрә, мин аны беләм, ул Советлар Союзы таркалганнан соң әби бабайлар әле бүгенгесе көнне дә шешәләрне, чепрәкләрне, кәгазьләрне аерым җыялар авылда. Шырмалар тулган. Ул бер кирәге чыгар, дөнья бетер алдыннан аерым җыялар. Сметан пакетларын менә яшь буын турында сүз киттеме, Марат әфәнде, менә Z буынын, яшь буынны ничек тәрбияләргә була? Ничек менә моны әйтик гадәткә кертергә? Моны инде дөресен әйткәндә акча гына түләп бетереп булмый, инде моны тәрбияләргә кирәк, тәрбияләмичә булмый. Һәрбер йортта диярлек, һәрбер семьяда, һәрбер гаиләдә үзенчә балалар белән сөйләшеп, семья белән сөйләшеп, гаилә белән сөйләшеп, һәрбер әйберне аерым җыеп була. Мактанып әйтүем түгел, менә мин квартирада торам, и менә әзрәк кенә шпаргалкында бу 9 фракциягә мин аерым әйберне. Мин үзем, безнең гаилә. 9 фракция. 9 төрле. Юк, 9 төрле түгел. Юк. Миндә нәрсәле аерым урыннары бар. Барысы да киләнгән, җайланган. Менә ничек киләдегез һәм җайладыгыз, моның турында рекламадан сөйләрсез. Яхшы. Шуп турында сөйләшсәк тә, бу бер генә дә шуп мәсьәлә түгел икән. Шуңа кадәр кызып, бәхәсләшеп сөйләшәбез. Һәм рекламага кадәр Марат әфәнде үз мисалында шупны аерып җыярга була, диде. Хәтта 9 фракция, 9 төрле итеп бүләм диде. Нинди бүлемләшләр бар? Картон, кагаз аерым, пиала бутылкалар, менә әйтеп киткәнчә безнең пиала бутылкаларны тоже аерым җыябыз. Шуннан соң батарейкалар. Шәһәр квартирасында тимер тимерлар әзмәсе тоже була инде. Пластик бутылкалар, шуннан соң йомшак бутылкалар, менә сары нәрсә контейнерларга инде көн сайын чыгыла инде ул, көн аралаш тиярлектә. Шуннан электрон әйберләр, ватык әйберләр, аларны тоже сдавать була. Ә менә кая сдавать итәсез? Компанияларны әйтеп китәргәме? Юк, менә бу 9-ы да, димәк, турысында үзегез барып тапшырасыз. Ярты елга минем балалар белән бергә тәрбия yüzünden bağlar bilen birge biz bu tılkısında ayarımızda aytабыз, нәрсе картонында ayarımızda aytабыз, кагазларында һәм барысына саналып киткән барысына да aytабыз. Юкса түлләр, ну инде акча инде миллионлап түгел инде, әлбәттә. Бит әпәттәки акчага килеп. Юк, монда акча инде күп дигәндә бер 300-400 тәңкә акча чыга инде. Бу культура. Балаларны өйрәтү, Әмма ләкин сез бит шушы прием пунктларны, кабул итү пунктларын бер-бердә эзләргә мәҗбүрсез. Менә гади граждан ул нишли, ул җыеп бара да ташлый. Ә сезнең очракта сез шушы 9 төрле фракцияны, 9 төрле бүлемне шәһәрнең бер башына, икенче башына өчен сезнең вакыт, бәлки мөмкинлек вардыр. Менә без бит әле хәтта 3-4 кенә ул бит инде елга бер җыела торган әйберләрдер, ярты елга бер җыела. Ярты елга мин бер җыела инде ул. Мин менә елга 2 тапкыр чыгабыз инде без. 2 тапкыр чыгабыз. Без үзебез Совет районында торабыз. Шәхси фатирмы бу? Бу фатирла сезнең аерым бүлмә бар ахырсы монда. Юк, бүлмә юк. Җайлап эшләнгән урыннар инде. Мин үзем җайлап эшләдем. Шунда барысында урыннары. Кызганыч каршы безнең Совет районында Адина тирәсендә якынрак пунктлар бар иде. Менә кызганыч каршы моннан 2 айлык бер пункт жабылды. Менә анысы турында уйлыйм, башка урын эзлим. Бу шәхси практика аңлашылды. Әйдәгез менә шу шәхси практиканы массага тарату якларын эзлигәле. Нәрсә җитеп бетмәйдегез? Минимум программаны гына күз алдына китереп карыйк, ничек булырга тиеш? Минимум программа монда бер генә оператор булырга тиеш түгел. Бүгенгесе көнне мин әйтеп монда әйтеп китмим, әмма дә ләкин беләм 5-6 компания, чүп җыючы компанияларны беләм. Аларның үзләренең базалары бар. Машина белән җыялар, алып кайталар һәм алар үзләре шунда сортировать итеп, иң күп калган мин соңгы мәртәбә 2 атна элек сөйләштем, ул базага кереп 10% калады җыйган, бу төзелеш чүбеннән 10% гына возрождениегә илтеп бушатабыз ди. Калганын җыеп, үзләре сортировать итеп, анда 5-6 кеше утырган, машина керә, 2 сәгать эчендә 8 кублы машинаны бүләләр, һәм аның кирпиче-кирпичкә, агач-агачка, пластмасса-пластмасска, кәгазгә аерыла. Һәм алар бүләләр дә шуның 10% гына шүпкә илтеп ташлана. Ә бүгенгесе көнне регионал оператор, җыеп җирәй торган оператор, ул җыяда, моны әйтеп үттеләр бит инде, бер үк җиргә бүлеп куйган, бер үк машинага 3 контейнерны тиеләр дә китәләр. Шуңа күрә безнең бүгенгесе көнне Казан тулган, Биектау тулган, Апас районын тутырып
торып киләләр. Верхнеусловский район тулган, Зеленодол районы тулган, анда инде тагын бер ярты елдан соң горнолыжка ясарга булалардан. Беләсезме, шуннан да Казан шүпкә батачак дип әйтә әле күптән түгел Казаннары Илсурметшин һәм тагын бер тәкъдим белән дә чыкты. Кулланучылар менә без инде ягъни бәлки әзрәк кулланырга кирәктер дигән тәкъдим белән чыкты. Бәлки без артыгын кулланабыздыр, Илфат абый, шуннан да. Мине Илсур Метшин сөендерде. Бу әйберне күптән күтәрергә кирәк иде, чынлап та. Кирәксә кирәкмәсә пакетлар җыябыз. Менә минем бер генә факт китерәсем килә. Менә без даими куллана торган полиэтилен пакет, менә гади генә полиэтилен пакет 500 ел таркала. 500 ел буе ул әйләнә-тирә мөхитне агулый. Һәм менә коктейльләр эчә торган көпшәләр 100 ел чыри. Хәтта менә балаларга куллана торган подгузникларда шул кадәр катастрофа. Бер тапкыр гына куллана торган стаканда 50 ел чыри. Су савытлары 500 ел чыри. Химикатлар саклана торганнары бөтенләй 1000 ел чыри. Һәм алар вакланып, уалып, балыкларның, җәнлекләрнең Бездә түгел, бәлки җитештерүчеләргә дә җитештерүчеләрдә түгел, чөнки цивилизация алга бара. Безнең гәҗиттә язганыбыз бар, мисаллар бар. Шушы әйберне аңлаган, күңелләрен чистарткан кешеләр бар шөптән. Алар шушы әйберләрне азрак кулланалар. Мин үзем дә өйдә бу әйберләрне азрак кулланырга тырышам, бу полиэтиленнарны һәм теге шүп ташлау әйберләрен дә карап, барысына да минем хәтта танышларым арасында нәрсә инде шул пакетны жәлләп торасың. Илфат абый, яхшы сез үзегез өчен җавап бирәсез. Менә Марат әфәнде җавап бирә үзе өчен, ниме? Булай шәхси мисал белән генә хәл итеп булмый бит. Көнтен менә телевизор, радио, газета, журналлар көнтен сөйләргә тиеш, мәктәпләрдә программасы булырга тиеш. Бала кайтып, әнисен Юк, канун түгел. Һәр кеше үзеннән башларга тиеш. Үзеннән. Менә кешенең шүбен, менә шушыннан күңелендәге шүбен чистартырга кирәк. Әйе, менә сездә дә бик яхшы мисал бар. Экологик культураны күтәрергә кирәк, әлбәттә. Чөнки менә без уйлап карагыз әле, безнең шүп ул кибеми. Көннән-көн артып бара ул. Хәзер безгә безнең проблема бит инде ул глобаль проблемага әверелде. Хәзер безнең шүплек кенә түгел, безнең өчен дөнья буенча да ул проблема бул килеп чыкты. Шуңа күрә без аны дөрес әйтәсез, хәзер сез дөрес сүз кузгаттыгыз, чөнки әкренәп башларга кирәк. Менә без бүген сөйләп киттек, монда бу әйбәт кенә мисаллар да китерделәр коллегалар. Шуннан да гаиләдән, ансы бер яктан, мәктәптән, менә сез дөрес әйттегез, мәктәптә программага кертергә кирәк, аны постоянно ан турында сөйләп торырга кирәк. Менә безнең Казанда бар андый мәктәпләр. Мин дә андый мәктәпләрне беләм. Алар һәр вакыт постоянно макулатураны җыялар. Менә безнең ул әниләре безнең мәктәпләре, алар постоянно менә бөтен булган кагазьләрне безнең битен ташлыйбыз аны. Шулай бит шүплеккә. Алар җыеп кына баралар. Бер-берсе белән аралашып, кем бу мәртәбә алып китә, кем икенче атнага алып китә дип, мәктәптә һәр вакыт шул җыеп торалар. Һәрбер классны лидер булып инде ел ахырында анда аларга нәрсә бирәләр инде, призма, грамотамы, но алар постоянно җыеп торалар. Аннан соң менә Марат әйтеп китте, батарейкаларны без менә шуларны бөтенсен җыябыз. Без әйтәбез, каяларны тапшырырга. Менә иң беренче күп кенә торговый комплексларда анда бар махсус шундый урыннар. Бөтен җирдә кешеләр белән аны язып кына куярга кирәк. Аны өйрәтергә генә кирәк. Шуңа күрә әйтәм. Балаларыгызны өйрәттегезме моңа? Балалар өчен менә дөрес әйттегез, кемдер әйтте коллегалар, китаплар чыгарга кирәк. Белсеннәр, ишетсеннәр. Һәр вакыт өйдә дә ул сүз чыксын. Чөнки менә бала бит инде кичкенә вакыттан ул аларны үзенә синдерә. Менә ничек кергән ул гаиләдә. Менә ул дөрес тәрбияләнсә, аның кулы күтәрелми. Менә кая булса да шул шән тотып атырга. Бөтенсе семьяда яңалык түгел. Бу бит инде булган, безнең бит инде 30 ел элек булган нәрсә. Мәктәпләрдә ул алан бит инде талаша макулатура китерәләр. Бер километр шундадыр. Сез әйтәсез, халыкны тәрбияләп була мәктәп дәрәҗәсендә, идеология дәрәҗәсендә, ләкин ул туктауга идеология шушы гадәтләрдә туктый. Шуңа күрә әйтәсе килгән сүзем, бәлки менә Илфат абыйның сүзен генә дәвам итеп, сезгә бер фикер. Канун рәвешендә, әлеге дә баягы пластик шешәләрне, пластик стаканнарны кулламауны канун тыйса, бар бит чит ил мисаллары, кагаз пакет, кагаз тартмаймы? Кануннарыбыз булай да безнең бик күп. Алар үтәлми. Бар бит инде. Алар үтәлешен дә тәэмин итәргә кирәк. Менә монда булырга тиеш, башта булырга тиеш. Кайсы чит ил безнең өчен мәсәлән үрнәк була ала?
Belki isingizga tushar hozir. Yaponiya. Марат әфәнде. Birinchi shiratda Yaponiya. Японияда мен бір Германия, Yaponiya, интернет элемтесінде анда кіші Бавария, шундай илләр. аш қалдықларын жеп айрым Ни өчен шулай эшли улан? Не үшін деп қазір енді біздің жилищный сферада бұл майлы ашны унитазға төгіп алсаң бітін канализация тығыла башлай. Аны кіші может аңлап та бітірмей, бізге проблема создавать. Үту юлларын, турбаларының қаплай. Шоң көре міне шетелдерде ол тематика уже бір ел ғана түгілдіріне, шоң көре шондай алар шондай айрым жию тәрбиесі. Ләкин алар шуңа килгәннәр бит, аларның бит кискен проблемадан шулай хәл итик дип. Әле без җитмәгән бездә. Менә мин чит илләрдә булган илләрдә барысы да бездән алдынгы. Без алардан калышабыз. Бездән бердән-бер менә Төркия генә калыша пешраклык шушы чүп буенча. Анда да менә чүпчеләр бар, аерым менә көн сайын анда актарып китәләр. Һәркем үзенә кирәкле чүпне контейнерлардан алып китәләр, ләкин менә күзәтеп торасың. Миңа берничә кешегә шундый әйтергә дә туры килде. Машинадан, тәрәзәдән алып аталар шушы пластик. Анда диңгез тулган шушы пластик шешәләр белән, әйткәнемчә, алар белән балыклар туклана бит инде. Алар уала. Шул балыкларны без ашыйбыз. Шуңа күрә ул культурага ирешү өчен бер 5 елда гына мөмкин түгел. Аны кануннар белән генә дә мөмкин. Менә әйткәнемчә, көн-төн пропаганда кирәк. Аның менә гади генә тәбәке төпчеге. Ул да мин шакаттым 10 ел чири икән. Бөтенләйне карап килгәнсез анда. Мин зур булгансыз кеше башка кадәр язып газетага башка кадәр язып шушы мәсьәлә буенча. Ул чөнки анда пластмасс бар икән, шушы төпчектә без тоталар да аталар. Хәтерлисезме 2000 елларда бездә машинадан гына ата идек бит чүпләрне. Хәзер атмыйбыз. Менә ул гадәт бездә хәзер. Һәм хәтта менә шуп чиләкләренә салырга өйрәнү дә гражданнарда булды. Луиза, мин сезне бүлдерәм. Урманнарга кирмәсәләр дә урман кыйларын яз көне карап әйләнегез әле. Шүпне машинадан аның катлек 2000 еллардагы кебек түгел. Хәзер барыбер халык культураны бер җиргә илтеп ияләр. Безне укытучылар өйрәтте. Мәктәптә укытучылар белем генә өйрәтмәделәр, яшәргә өйрәттеләр, тәртипкә өйрәттеләр. Төрле усуллар белән без аларга шул кадәр хөрмәтле походларга бергә чыгадырык. Ушаклар ягадырык. Кәсне кисеп алабыз. Иеп куябыз, ушаклар ягабыз, бәйрәм итәбез, ял итәбез. Ондан соң сүндереп, кәснек ире тезеп куябыз. Ул бездән урын ямь-яшел булып каладыр. Менә шушы культураны 4нче класста башланадыр пионерлар туган көнендә. 19 май. Пропаганда дип әйтик, бу тапшыруда берничә тапкыр. Менә нәрсәдән башларга? Менә сезгә пропаганда мәйданчыгы куела. Эфир вакыты, ләкин кыска ул вакыт. Менә нәрсә шишу юллары без кулланучылар буларак бүген нәрсәдән баш тарта алабыз? Бүген үзебезне ничек тәрбияли башлый алабыз? Әдәз Марат әфәнде, сез үрнәк булганга күрә сездән башлыйк. Һәрбер бездә берәр Хамандашу инде пропаганда, хамандашу кинетене телевизордан сөйләү инде. Батарейка җыйгыз пока шуннан башлана бит инде. Шуннан башлана. Безнең йортта савыт тора. Керпекәйләрне коткарык дигән. Бөтен без шунда салабыз. Реклама була инде. Сәүдә үзәкләрендә батарейкалар, пожалуйста, аларга мөмкин, авырыш түгел. Иде компанияларда әйтсен, чөнки без салырбыз. Алар иң мөһиме шуннан да без салганны үтәп айрым эшкәртерләр микән? 18 елдан башладык. Хәзер ул вакытта ремонт подъезды ясыйбыз ел сайын. Беренче этажларда почтовый ящиклар эчендәме безнең. Шуның янында без спам дигән бокслар куябыз. Кеше счет фактураны ала, хатлар ала, анда реклама кагазьләре аталар. И без кешене тәрбияләдек, һәр шул кагазьләрне шул спам. Менә хәзер шушы реклама таратучыны тәрбияләргә кирәк. Безнең почталарга салып вакытларын уздырмасыннар. Туп-туры чүпчеләген алып ташасыннар. Юлны кыскартабыз. Кеше шунда сала башлады. Подъезд чиста, марка белән мотивация дип сөйләштегеме? Подъездларга куярга батарей җыю, кагаз җыю, пластик җыю. Алар үз клиентларына скидка бирәләр. Менә бүген тапшырдашлык тиеш дигән сүз бик күп яңгырады. Тиеш әйберләр күп инде алар, әмма иң мөһиме үзегездән башлагыз. Килүегез өчен рәхмәт.